Исәмесез пәндишәмбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Люциана Тфолина таныштырам. Бүген безнең программада. Алдау юлы белән өлкәннәрнең акчаларын үзләштерүдә шикләнелүче Чулпан Мифтахованы судка китерделәр. Не согласен с заключением под стражу, так как считаешь это суровое. Совет районы суды залыннан Рания Абдрахманова. Тимер юл кишүләрендә хәлакәтләр арта. Мы имеем вот такие вот серьезные последствия после всех тех нарушений, которые допускаются водителям. Куркыныч юл участокларындагы статистиканың артуы нәрсә белән бәйле? Рейд барышын Гөлнас Сайфетдинова күзәтте. Грипп чоры якынлашам. Татарстанда аңа каршы вакцина ясый башладылар. Узган ел шу процедураны калдырган, эми грипп белән бик җитди генә авырдым, шуңа күрә инде ел сайын вакцинаны кадатам. Авыручылар саны күпме һәм вакцина җитәрлекме? Бу хакта тулырак Инзилә Хусейнова. Алар исәбендә хәзер Россия суперкубогының 10-нчысы. Зенит Казан волейбол командасының зур җиңүе хакында Рүзәл Шарипов. Казанның Щербакова бистәсендә кортлар пансионаты буенча тоткарланган беренче кешене бүген суд тикшерү изоляторына җибәрде. Ул әлеге учреждениянең хуҗасы Чулпан Мифтахова хатын иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү, мошенниклык, ялган документлар белән эш итүдә шикләнелә. Гомумән әлеге җинаять эшләре буенча кулга алынучылар берәүгенә булмаска охшаган. Бүген тикшерүчеләр Мифтахованы СИЗОга җибәрүне сорады. Адвокаты өйгә чыгару яклыйды. Утырыш барышында бөтен Россияны гаҗәпләндергән эшнең тагын нинди яңалыклары ачыкланды. Рания Абдрахманова репортажы. Признаете вы вину, не признаете? Совет районы суды залы бүген журналистлар белән тула. Алар монда 40 яшьлек Чулпан Мифтахова эше буенча җыелган. Аның башында капюшон, сорауларга җавап бирми. Ул 5 ел дәвамында Казанда өлкәннәр өчен шәхси пансионат тоткан. Хәзер шундагы эшчәнлеккә бәйле рәвештә иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү, мошенниклык, ялган документлар белән эш итү маддәсе буенча тикшерелә. Тикшерү билгеләгәнчә 2023 елның 31 августында оешкан төркем составында әлегә ачыкланмаган кешеләр Казанда 76 яшьлек Канашеваны алдап һәм аның ышанычына кереп, ышаныч кәгазе яздырганнар. Шуннан соң аның ярдәмендә Канашевының 100 миллион сумлык милкенә ия булганнар. Бүген судта билгеле булганча милек, торак йорт, фатир, декабристлар урамындагы башка биналар. Моннан тыш сату алу килешүе буенча бу кешеләр Канашевының үз акылында булуы турында документлар тәкъдим иткән була. Тикшерүчеләр бу белешмә кәгазенең ялган булуын ачыклаган. Чулпан Мифтахова гаибен танымый. Җинаятьче буенча пансионатта яшәгән 22 кешедән тыш, тагын 20 әби бабайның ничек үлүе ачыклана. Мифтахованың аңа катнашы юкмы? Шаһитләргә йогынты ясамасын өчен тикшерүчеләр аны изоляторга ябуны сорый. Элек җаваплылыкка тартылмавы һәм 4 баласы булуын исәпкә алып, адвокаты өй аресты яклы. Мин өй аресты сораган идем. Тикшерү барышында якланучымның сагасына алынуы белән килешмим. Бу артык кырыс чара. Мифтахованың гаиләсе бар, ире, балалары, ул аларга кирәк. Чулпан Мифтахова Щербаковадагы йортны тәүлек әйләнәсе яши торган пансионат буларак арендага алган. Тик ул янгын куркынычсызлыгы һәм санитар эпидемиология таләпләренә җавап бирми. Моны хатын раслый. Бу хакта судьяга да, журналистларга да сөйләде. Минем ул социаль хезмәтләр күрсәтү юнәлешендә эшли торган предприятие. Аңлыйм, янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлмәү кебек хилафлыкларым булгандыр. Әмма минем кешеләргә начарлык эшләгәнем юк. Киресенчә, социаль яклау бүлекләре шалтыратып, бездә тәрбиягә мохтаҗ өлкәннәр бар. Шуларны алып китегез дип үзләре сорый иде. Янәсе 100 миллион сум акчасын үзләштергән әбигә дә булыштым дип саный. Подастся следователя удовлетворить. Избрать в отношении Мифтахова Чулпан Мисалевны меру пресечения в виде заключения под стражу. Тикшерүче әйтүенчә, Чулпан Мифтахова 2 җинаять кылуда гаепләнә. Алар авыр категориягә керә. Гаебе расланган очракта аны 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Советским районным судом города Казани. Казанның Совет районы суды тикшерүче фикерен кабул итте. Иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү, мошенниклык, ялган документлар белән эш итү маддәләре буенча шикләнелүче Мифтахова тикшерү барышында изоляторда булачак. Республика прокуратурасы суд карарын законлы дип саный. Чулпан Мифтахованың кулларына бугауны суд залында ук китерделәр. Ул 1 айда 16 көн тикшерү изоляторында булачак. Чираттагы суд утырышы 19 октябрьгә билгеләнде. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Быел Татарстан тимер юлда килеп чыккан һәлакәтләр буенча рекорд куя.
Тигул тискәре рекорд. Ел башынан темир ул кишүләрендә 15 кеше үлә, 8 җәрәхәтләр ала. Сәбәбе шунда җәяүлеләр дә, машина йөртүчеләр дә кызыл ут янганда керә. Игътибарны югалта, ярамаган урында рельска чыга. Бүген дәүләт автоинспекциясе һәм Россия тимер юллары хезмәткәрләре бергәләп рейд оештырды. 29 март көнне булган хәл. Машинада 26 яшьлек кыз Дәрвишләр бистәсендәге юл кишүеннән ярамаган билгегә чыгып китә, йөк поезды астына эләгә. Аңа утырып барган 17 яшьлек егет үлә. Апрель башында хастаханәдә икенче пассажирның да гомере өзелә. Июль ахырында Волгоград өлкәсендә Казан Атлер поезды һәлакәткә эләкте. Йөк машинасы белән бәрелгәннән соң 9 вагон рельслардан чыга. КамАЗ йөртүчесе тимер юл кишүендә поезд белән бәрелеште. Тимир юл кишүе куркыныч участок. Бүген дәүләт автоинспекциясе һәм Россия тимир юллары оешмасы хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә шул хакта искә төшерде. Фаҗигаләрне киметү максатыннан уртак рейдлар үткәрәләр. Аракчинадагы барлык диннәр гыйбадәтханәсе янында да игътибарлы булырга кирәк. Моннан машиналар да, поездлар да күп йөри. Юлда шлагбаумда, кизү тору пункты да юк. Поезд килүен светофор гына хәбәр итә. Аңа кай вакыт игътибар да итмиләр дип биредә яшәүчеләр. Они едут и все. Алар баралар да баралар, туктамыйлар, ниндидер чара күрергә кирәктер. Республикада 76 тимер юл кишүе бар. Ел башыннан Казан кишүендә 4 юл һәлакәте була. Бер кеше үлә, 300 зыян күргән. Основная причина – это нарушение правил водителями. Төп сәбәп машина йөртүчеләр тимер юл кишүеннән узу кагыйдәләрен үтәми. Светофор билгеләренә карап тормыйлар. Чыгып өлгеребез дип уйлыйлар. Ашыгының нинди аяныч нәтиҗәләргә китерүен берәү дә аңламый. Кызыл төскә узган өчен 5000 сум штраф салалар яки юл йөрү таныклыгын алу яный. Әлеге рейд җәза салудан бигрәк машина йөртүчеләргә кисәтү өчен үткәрелә диләр. В таких местах стараюсь быть осторожной. Мондай урыннарда уяу булырга тырышам. Машинада инде 12 ел йөрим. Өйдә 2 балам көтәм. Шуңа да мин игътибарлы. Сигналы светофора смотрим. Светофор сигналын карыйбыз, туктыйбыз, рөхсәт булмыйча үткән юк. Җәяүлеләрдә кагыйдәләр боза. Быел республикада тимир юлларда 23 кеше имгәнгән, 15-е үлә. Россия тимир юллары җитәкчелеге бүген 30 августта булган фаҗига турында аңлатма бирде. Васильева бистәсендә поезд 1 яшьлек баласы белән хатынны таптата. Әнисе үлә, сабые ДРКБда. Светофорның кызыл төсе еш янганда җәяүлеләр тизрәк чыгып калырга ашыга. По временному интервалу они все рассчитаны. Монда бит бар да вакыт буенча исәпләнгән. Бу участокта хәрәкәтнең тизлегенә карап билгеләнә. Кызыл төс янганда кишүгә басасың икән, гомереңне куркыныч астына куясың. Алар чыннан да поезд килгәндә генә яна, һәр вакыт янып тормыйлар. Поезд бик еш йөри. Рейдлар 2 атна барачак, ләкин һәркемне дә кулыннан тотып туктатып калып булмый. Машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр игътибарлылыкны арттырып, тимир юлдагы һәлакәтләрне күреп, дөрес нәтиҗә ясарлар дип өметләнә РЖД хезмәткәрләре. Гөлнас Сайфетдинова, Рамил Галиуллин, Булат Әбделманов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан кырларынан килеп ирешкән хәбәр белән дәвам итәбез. Бүгенгә игенчеләр 3 миллион тонна ашлык суктырган. Бөртеклеләр барлык мәйданның 79%-нан җыеп алына. Этнә, Спас, Әлки, Мамадышта эш тәмамлану алдында тора. Буа, Балтач, Чүпрәле, Койбыш, Теләче хуҗалыклары да алардан калышмый. Әмма республиканың көньяк көнчыгышында ярты басугына суктырылган районнар бар. Уңыш күрсәткече буенча алдынгылар Тәтеш, Кукмара, Тукай, Минзәлә, Кама тамагы һәм башкалар. Аларда гектардан 30 центнер ашлык чыга. Тәтештә уртача күрсәткеч 41 центнер. Быел республикада грипптан прививканы 2 атнага иртәрәк ясый башлаганнар. Август салкын килде. ОРВИ белән авыручылар атна саен арта. Димәк, тиздән грипп баш калкытачак ди табиблар. Беренче очракларын ноябрьдә булыр дип фаразлыйлар. Бүген вакцина сатучылар сафына Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы, Роспотребнадзор хезмәткәрләре, галимнәр, район башлыклары кушылды. Теманы Инзилә Хусаинова дәвам итә. Республиканың төрле министрлык һәм ведомство вәкилләре грипптан вакцинаны бер төркем журналистлар һәм камералар каршында ясата. Ширгә каршы көрәштә алдан чара күрүнең мөһимлеген үз үрнәкләрендә күрсәтергә булганнар. Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марина Падяшина, республиканың сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Филатов прививканы беренчеләрдән булып кадатты. Татарстанның архив эшләре буенча дәүләт комитеты рәисе Гөлнара Габдрахманова вакцинаның кирәклелеге кичкенәдән үк башка сеңгән ди. Без Совет
совет шырындагы балалар. И безгә ул вакытта бик мотор иттереп аңлаталар прививканың ничек кирәк булганына. Һәм инде ул безнең күңелебездә калган әйбер. Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе башлыгы Алмаз Хисаметдинов прививка кирәклеген авырга чаңладым ди. Узган ел шу процедураны калдырган, грипп белән бик җитди генә авырдым. Шуңа күрә инде ел сайын вакцинаны кадатам. Әлбәттә нәтиҗәсен күрдем. Быел вакцинаны узган елга караганда 2 атнага иртәрәк кадый башлаганнар, чөнки август башыннан алып ОРВИ белән авыручылар саны күбәя. Узган атнада гына да 9% арткан. Грипп ноябрьдә баш калкытачак ди белгечләр. Бездә аның А һәм Б штаммнары булачак. Шуңа күрә сентябрь-октябрьдә прививка ясатып калырга киңәш итәләр. Необходимо, конечно, наращивать. Хәзер безгә вакцина ясатучылар санын арттыру мөһим. Коллектив иммунитет булдырырга кирәк. Республика буенча 60% халыкны җәлеп итәргә тырышачакбыз. Бу 2 миллионнан артык кеше дигән сүз. Шулай ук авыру юктыру куркынычы зур булган кешеләрнең 70% прививка кадатса яхшы. Вакцина республикада җитәрлек күләмдә диләр. Әлегә ул 600 меңгә якын дәнәдә кайтартылган. Киләсе атнага тагын 400 мең дәнә булачак. Аны 167 мең кеше ясаткан инде. Дети до 6 месяцев это беременные женщины. 6 айга кадәрге балалар, йөкле хатын-кызлар, 60 яшьтән узган хроник авырулары булган кешеләр вакцинаны беренчеләрдән булып кадатырга тиеш. Аны яшәү урыны буенча сырхауханәләрдә, эш һәм уку урыннарында ясатырга була. Узган атнада Казанга Ультрикс Квадри вакцинасын җитештерү белән шөгыльләнүче Гамалея исемендәге эпидемиология һәм микробиология милли тикшеренү үзәге директоры Александр Гинцбург килгән иде. Республиканың сәламәтлек саклау министры урынбасары аны әзерләүдә Татарстанның да өлеше зур булуын билгеләп үтте. Мөслим районында 2016 елдан бирле вакцина ясау өчен кирәкле тавык эмбрионы җитештерелә. Прививка ясату өчен Казанның 6 метростанциясе янында мобиль пунктлары эшли. Аларга көненә 600 ләп кеше килә ди белгечләр. Хәзер республикада вакцинаның 3 төре бар. Ультрикс Квадри, Савигрипп һәм Флюэн дигәннәрен ясатырга була. Вакцина ясатканнан соң иммунитет 2-3 атна эчендә формалаша ди табиблар. Халык аны хәзердән үк чираттырып ясата. Иммунитет күтәрелә и аурсам слабо ауырыйсың. Без осложнений. Минем астма, йөрәк, диабет, ауруларым бик күп. Моны ел сайын ясатам. Ауыртсан осложнений була. Прививканы ясамасан осложнений может быть больше. Соңгы атнада ковид белән авыручылар саны да 2 тапкырга арткан. Моны еллардан соң кешеләрнең эшкә чыгуы, укырга баруы һәм ешрак аралашуы белән бәйләп аңлаталар. Ләкин аны авыр кичерүчеләр юк. Шуңа күрә күп очракта ОРВИ кебек кенә уза ди белгечләр. Дилә Хөсәйнова, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Казанда яшәүче 36 яшьлек Ират 1453 чит ил кешесен законсыз рәвештә миграция исәбенә куя. Аларга кем ялган документлар ясаган һәм мигрантлар моның өчен күп акча түләгән. Реальное время интернет газетасындагы язмадан укый аласыз. Рөстәм Миннеханов бүген эш сәфәре белән Мәскәүдә иде. Ул Россиянең төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин белән очрашты. Төзелеш тармагы бу өлкәгә ярдәм чаралары быел республикада кулланылышка тапшырылачак торак планының үтәлеше хакында фикер алыштылар. Рөстәм Миннеханов июль аенда Россия Дәүләт Советының тормыш өчен кирәкле инфраструктура комиссиясе рәисе итеп билгеләнде. Казанда тагын бер айдан яңа Бистә мәчетен ачачаклар. Төрле елларда аны Зур Таш, Ак мәчет дип тә йөрткәннәр. Ул шәһәрдәге иң борынгы таш ибадәтләренең берсе булып санала. Бүген манарасына ярмай урнаштырдылар. Ул үзенә күрә бер символик мәгънәгә ия. Беренчедән сөкләндерү эшләренең тәмамлану алдына торуын күрсәтә. Икенчедән әлеге мәчетне ачкач, баш калада яңартылмаган борынгы дини биналар калмый. Бу мәчет тарихи мирас объекты. Ул дәүләт тарафыннан саклана. Әлеге үзенчәлеге ремонт вакытында ничек исәпкә алынган? Алия Сабирова репортажы. Яңа Бистә мәчетенең манарасына ярым ай урнаштыру гына түгел бу, аны үзенең тарихи урынына кайтару. Бер гасырлап вакыт узгач, ул янәдән мөселманнарга кыйбла ягын күрсәтеп торачак. Казанның Яңа Татар Бистәсендәге беренче таш мәчет бу. Аны элеккеге агач гыйбадәтханә урынында 19 гасырда сафка бастыралар. Мәчетне халык арасында Ракыйбай исеме белән танылган сәүдәгәр төзетә. Әби патшаның Казанга сәфәре була, шушы сәфәр вакытында мөселманнар минем илемнең шул кул астында булган ниләрем, раиларым дип әйтүе була, шул дигә карап, диде мәчетләр салу, таш мәчетләр салуга рөхсәт бирелгәчтән
Әлбәттә, Мәрҗани мәчете салына, Апанай мәчете салына. Күпмедер вакытта менә 60 жыл тирәсендә бу мәчеттә барлыкка килә. Оши язмышлы мәчет бу 1928 елда аны ябалар, 2 елдан соң манарасын сүтеп алалар. Төрле елларда биредән мәктәп, аннан мех фабрикасының цех урнашкан. Соңрак озак вакыт дәврендә бина ташландык хәлдә була. Аны былтыр төзекләндерә башлыйлар. Сделали все усиления по стенам. Узган ел без башта бинаның диварларын һәм нигезен ныгыттык, чөнки ул авария хәлендә иде. Быел инде реставрация эшләре башланды. Манараны элеккеге кебек итеп ясарга тырыштык. Мәчетнең төгәл нинди булганы фотосурәтләрдә сакланмаган. Шуңа күрә тарихи төгәллеккә туры китерү өчен бик күп эш башкарылды. Төбәк дәрәҗәсендә саклана торган мәдәни мирас объекты. Ул классицизм стилендә, урта гасыр болгар һәм татар халык архитектурасының элементлары да кулланылган. Төзекләндерүчеләргә аны саклап калу бурычы куела. Казаныбызда ул борынгы мәчетләр безнең соңгысы 1801 елда ул ачылган иде, 2001 елда кабат кайтарылды мусульманнарга. Хәзер ниһаять иншалла ул ачылып бара. Әз калды иншалла бу айда ачтырырга ниятләнәбез. Мәчет 2 катлы, монда бер юлы 500 кеше намаз укый алачак. Хатын-кызлар өчен аерым бүлмә, тәһарәт алу урыннары бар. Минем тәрәзәмнән шушы мәчет һәм аның манарасы күренеп тора. Алла бирсә, азан укыганда бөтен тәрәзәләремне ачып, азанны тыңлармын. Төзекләндерү эшләрен тулысынча иганәчеләр акчасына башкаралар. Мәчетнең манарасыннан беренче азан тавышы сентябрь ахырында яңгырар дип көтелә. Алия Сабирова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. 8 сентябрьдә Татарстан Дәүләт Советына 7-нче чакырылыш депутатларын сайлыйбыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов халыкны участокларга чакырып мөрәҗәгать юллады. Республика төп икътисади күрсәткечләр, тормыш сыйфаты ягыннан илдә алдынгы төбәкләрнең берсе. Халыкара һәм ил күләм вакыйгалар уздары. Парламентның 6-нчы чакырылышы үз эшен уңышлы тәмамлады. Барлык фракциялар һәм депутатлар республика бюджетын кабул иткәндә сайлаучылар мәнфәгатеннән чыгып эш йөртте. Законнарны камилләштерүдә актив катнаштылар. Тик әле хәл ителергә тиешле мәсьәләләр аз түгел. Бердәм булсак, Татарстаныбызны яшәргә, эшләргә, гаилә корырга һәм балалар үстерергә уңайлы итәчәкбез. Алда тавыш бирү көне. Киләсе 5 елда республиканың нинди булачагы сезнең ничек тавыш бирүегезгә бәйле. Сөйләүгә гаилә белән килегез дигән үз мөрәҗәгатендә Татарстан рәисе. Бердәм тавыш бирү көненә 3 көн калды. Әзерлекнең ничек баруы турында минем тавыш дип аталган форумда сөйләделәр. Республиканың үзәк сайлау комиссиясе вәкилләре яшь сайлаучылар белән видеолемтә аралашты. Әңгәмәгә иҗтимагый палата вәкилләре, сәяси консультантлар, белгечләр кушылды. Сөйләү барышын быел 14 мең кеше күзәтәчәк. Бу юлы да блогерлар җәлеп ителә. Аларның махсус курсларда укытканнар. 8 көне Татарстанда 17 мең яшь сайлаучы участокларга килеп беренче тапкыр тавыш бирәчәк. Бездә сөйләү хукукына 2 миллион 926 мең кеше ия. Участок комиссияләренә 22 мең кеше эшләячәк. Бүген катнашучылар әйтүенчә, иң мөһиме сөйләүне законлы уздыру һәм аның нәтиҗәсенең ышанычлы булуы. Все инновации, какие только существуют, блогеры, прямые трансляции. Блогерлар туры элемтәләр, видео күзәтү җыйланмалары нинди яңалык бар Татарстанда барысы да кулланылачак. Булар сайлаучыларның тавыш бирү нәтиҗәсенә ышанычын арттыру өчен кирәк. Мы уже чувствуем биение сердца, мы понимаем, что это 3 дня. 8 сентябрьгә 3 көн калуын аңлыйбыз. Барлык сайлаучыларны да участокларда көтеп калабыз. Әзерлек югары дәрәҗәдә алып барыла. Участоклар иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр ачык булачак. С 7 утра до 20:00. Яңа Шишмәдә бер юлы 2 яңа объект ачылды. Хәзер футбол яратучы балалар өсте ябулы манежда уйный алачак. Үз киберспортны үзетүчеләр, кул эшләре белән шөгыльләнергә, музыка коралларында уйнарга теләүчеләр Шишмәле дип аталган яшьләр үзәгенә җыела. Алар белән Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин аралашты. Манежны хәйриячеләр ярдәме белән төзегәннәр. Хәзер анда ел әйләнәсе футбол уйнарга мөмкин. Заманча медицина пункты, киену, шишену бүлмәләре бар. Остазлар өчен аерым кабинет. Рөстәм Нигъмәтуллин спорт киеме һәм җиһазлары алыр өчен 1 миллион сумга сертификат тапшырды. Яшьләр үзәге исә республика программасы буенча капиталь төзекләндерелә. 1936 елда салынган әлеге 2 катлы бина тулысынча үзгәргән. Анда яшьләр клубы, бию, музыка бүлмәләре, актлар залы, төрле остаханәләр урнашкан. Когда не только государство в рамках
национальных проектов, которые провозгласил президент России Владимир Владимирович Путин. Россия президенты Владимир Путин башлангычы белән кабул ителгән илкүләм проектлар һәм республика программаларына гына салынып ятмыйча, үз туган төбәкләренә битараф булмаган кешеләр булуы сөендерә. Аларның максаты гади, шул ук вакытта зур. Биредә сабыйлар тусын, гаиләләр барлыкка килсен һәм хыялларын тормышка ашырып бәхетле яшәсеннәр. Бүген Казанда беренче ярдәм күрсәтү буенча яңа белем бирү проекты башланды. Онда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Белгечләр республика халкын төрле тән җәрәхәтләре алган очракта үз-үзеңә һәм башка кешеләргә беренче ярдәм күрсәтергә өйрәтә. Монда дәресләрне Владимир Путин кушуы буенча оештыралар. Бүген алар КФУ һәм Казан медицина университетында узды. Онда 30 предприятие җитәкчеләре һәм хезмәткәрләре катнаша. Өйрәтергә кирәк, халык белән очрашып сөйләшергә кирәк. Безнең система здравоохранения, безнең образование системасы бик көчле. Алар чыгып, районнарда шушындай лекция укып, өйрәтеп аларны. Үзебезнең халыкны үзебез сакларга тиеш. 70% травмаларда кеше үлеп китә. Иң беренче ярдәм күрсәтмәү проблемасы буенча. Бик күп кешене коткарырга була, менә шушы дөрес ярдәм күрсәткән булса. Татарстанда 100 меңнән артык оешма бар, аларда миллионнан артык кеше эшли. Шуларның 3тән бире зыянлы җитештерү урыннары булып санала. Республикада яшәүче һәр кеше беренче медицина ярдәмен күрсәтә белергә тиеш оештыручылар. Дәресләрне сәламәтлек саклау министрлыгы хезмәткәрләре, табиблар, волонтерлар алып барачак. Зыян күрүченең хәлен бәяләргә, җәрәхәтләнеп сөяк сынса, кан китсә ярдәм күрсәтергә, ясалма сулыш алдырырга өйрәнәчәкләр. Фаҗигага ләксә ниндидер ялкын булган шаракларда үз-үзенә ярдәм итә алырга тиеш. Безнең республикадагы яшәгән 4 миллион кешегә кагыла, без аны бар җирдә дә үткәрергә тиешбез. Мондый укуларны без уздырабыз эшкә алганда кешене беренче мәртәбә и ярты ел сайын уже непосредственно эшли торган урында. Экстренные ситуациялар не только производствода, но непосредственно пассажирлар белән дә була. Шуның өчен водительләрне, кондукторларны тоже андай бергә өйрәтәбез. Мондай укулар бик әһәмиятле кешеләр өчен, чөнки экстрен ситуацияларда югалып калмас өчен гыйлемне бары яңартырга кирәк. Бер тапкыр ярты елга булса да. Татарстанда бу атнада хәрби контракт төзүчеләр өчен бер тапкыр бирелә торган түләү арттырылды. Ул хәзер 2 миллионга җитә ала. Аңа Татарстаннан бирелә торган 1 300 000 сум, Россия оборона министрлыгыннан 400 000 һәм Татарстан районнары күчерә торган 300 000 сум керә. СВО зонасында хәрбиләр ай сан 210 000 сум ала. Бер тапкыр бирелә торган түләү килешүне республикада төзегән һәр кемгә каралган. Акча контракт имзалауга бирелә. Кирәкле кием, салым, дару белән тәэмин итәләр. СВО зонасына киткәнче хәрбиләр өйрәнүләрдә катнаша. Алар 10-нчы тапкыр Россиянең суперкубогын яулады. Зенит Казан волейбол командасы кичә Мәскәү Динамосын отып, шундый казанышка иреште. Уен 3-0 исәбе белән төгәлләнә. Бу казанлыларның быел 2нче зур җиңүе. Спортчылар Чемпионнар лигасын аткан иде. Дөнья чемпионада булдылар. Алар Россия дәрәҗәсендәге ярышларда сынатмый. Как я всегда говорил, команда. Һәр чак әйтеп киләм, нәтиҗәне команда тырышлыгы бирә. Зур рәхмәтем аларга, яңа кубоклар алга таба да яулансын. Забирать надо свою. Кулыңа китереп тоттырганны ала белергә кирәк. Калганы эш арасында гына эшләнә аның. Әлеге җиңү белән команданы беренче булып Татарстан рәисе социаль челтәрләр аша котлады. Зенитта Россиянең 10-нчы суперкубогы. Горурланабыз егетләр дип татарча язган ул. Шулай ук бүген Рөстәм Миңнеханов волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшинга, клуб президенты Рәфкат Кантюковка, Динам җәмгыяте рәисе Азгат Сафаровка, баш тренер Алексей Вербовка телеграмма юллады. Әлеге җиңүнең дөнья чемпионы булган иң атаклы волейболчы Нил Фәсәхов истәлегенә багышланган уенда яулануы икләтә кадерле дигән ул. Фәрит Мөхәммәтшинның да котлавы бар. Парламент җитәкчесе кичәлеге матчны Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе Азгат Сафаров белән бергәләп караган иде. Бүген Акбарс хоккей командасы өчен КХЛның яңа сезоны башланды. Казанлыларның көндәше Салават Юлаев иде. Яңа составта һәм яңа баш тренер Әнвәр Гатиятуллин җитәкчелегендәге беренче уенны Уфада үткәрделәр. Матч 5-3 исәбе белән тәмамлана. Уңыш бүген Салават Юлаев ягында булды. Әлеге сезонда ике команда арасындагы уеннар яңа төсмер алды. Хәзер алар табигатьне саклау һәм тамашачылар игътибарын экология мәсьәләләренә юнәлтү максатын күздә тота. Бүген хоккейчылар бызга якасында һәм җиңнәрендә яфраклар төшкән махсус формада чыкты. Ул эшкәртелгән пластиктан ясалган.
Олдал сезне Рәүф Шакировтан һава торышы турында мәгълүмат көтә. Мин исә сау булашам. Сәламәт буласыз. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Киләсе тәүлектә Татарстанда антициклональ һава торышы сакланачак. Явым-төшем ихтималы зур түгел. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, Арча, Кукмара, Яшел Үзәндә алмашынучан болытлы һава. Яңгырлар көтелми. Көндез температура плюс 22-23, төнлә плюс 10-11 градус. Буа, Кайбыш һәм Чүпрәлдә аязучан болытлы һава. Явым-төшемсез. Көндез 21-22, төнлә 8-13 градус жылы. Чистай, Аксубай һәм Нурлатта алмашынучан болытлы. Яңгырсыз көн. Көндез температура 20-22, төнлә 7-12 градус. Ярчаллы Түбән Кама Әгерҗедә аязучан болытлы. Явым-төшем фаразланмый. Температура көндез 20-21 жылы, төнлә 11-13 градус жылы. Әлмәт, Азнакай һәм Баулыда алмашынучан болытлы һава. Яңгырлар көтелми. Температура көндез 17-20 градус, төнлә 8-10 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә явым-төшемсез булыр дип фаразлана. Зиядә көндез 22, төнлә 11 градус жылы. Алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Болгарда көндез 21 градус, төнлә 12 градуска кадәр якын. Алмашынучан болытлы һава көтелә. Яңгырлар фаразланмый. Алабугада температура көндез 21 градус, алмашынучан болытлы һава. Явым-төшемсез булачак, төнлә 12 градус жылы. Казанда аз болытлы булачак. Яңгырлар вәгъдә итмиләр. Көндез 23, төнлә 13 градус жылы. Атмосфера басымы югары. Ул терекөмеш баганасын 765 мм тәшкил итәчәк. Җил төньяк-көнбатыштан секундына 3 метр ярым тирәсе. Дымлылык 37%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.